мөмкин. Тоже безнең ул зур вакыйга булып тора безнең район буенча монсы быелгы вакыйгалар инде менә. Энәк авылында бит инде безнең бик зур ачылыш булды. Күргәнсездер бит инде. Кына менә Энәк авылында бит инде үзебезнең Минтимер Шайбековичка бит инде бюст ачылды. Авылы нәрсәсе белән шулады? Нәрсәләр күрдегез? Кого-то Шаймиевның Июнь күрдегез, музейга кердегезме соң? Шаттыгызмы соң музей? Молодцы. Менә бу стендыбыз безнең тоже Минтимер Шариповичка багышланган. Менә монда булган фотографиялар һәм документлар Минтимер Шарипович буенча бөтенесе дә безнең архивта тоже саклана. Менә шуны әйтеп китәсе килә инде. Безнең Актаныш районының горурлыгы булып тора бит инде ул Минтимер Шарипович. Инде аңа озын гомерләр һәм исәнлек саулык теләп калабыз бит инде. Ялгышмасам, шуның 9009 гына исән булып үзләренең гаиләләренә кире әйләнеп кайтканнар. 11 меңнән артык кеше безнең сугыштан кайтмаган. Шуларның документлары бездә архивта тоже саклана. Аның хатлары бик күп. Монысын сезгә күрсәтәсем килгән иде, әйме? Ул аны шул хәтле дә яратып, үзенең балаларына һәм тормыш иптәшенә язган, әйме? Ул фашист Германия СССР территориясына һөҗүм иткән дигән. Шушыларны без җимергәннән соң, шушы чәчәкләр кебек матур итеп илне кире төзербез дигән. Музга булсагыз гына кирәк булачак дигән. Ул укырга диде. Әтли горурланып әйтеп булайны, аның балалары әтиләренең васыятен үтәгәннәр, аның уллары бөтенесе дә грамотный булып үскәннәр, укытучы булганнар. Порасы залымна за спасение утопающих дигән медале бар аның. Бара китә. Сугыш вакытында безнең Актанышка Аллага шөкер сугыш килеп җитмәгән бит инде. Мәскәүдә фашистлар Мәскәүгә якынлашкач, безгә Мәскәүдән кешеләр җибәрелгән яшәргә, коткарып калыр өчен. Менә безнең Актанышка 1500 кеше килгән. Алар бөтенесе дә Актаныштан килгәннәр. Менә шушының документлары бар бездә. Кемнәр килгән, кайдан килгәннәр алар, ничә кеше булганнар алар, аларның семья составлары да һәрберсен документлаштырып, мәсәлән, яңа әлемгә ничә кеше җибәрелгән име? Мәсәлән, 152 кеше әлемгә җибәрелгән икән, аларны кайсы семьяларга урнаштырганнар. Ул семьяларга бит инде үзләренә дә авыр булган, ачлык еллары бит. Ну шулай да алар Мәскәү кешеләрен үзләренә алып, аларны туйдырып, үзләрендә яшәткәннәр сугыш беткәнчегә хәтле. Монда безнең шулай ук иң иске документларның берсе, менә бездә былтыргы балаларның ниләре, шәҗәрәләре, җиңүчеләрнең шәҗәрәләрен менә мин сезгә тоже күрсәтергә витринага тезеп куйдым. Ипләп кенә берничә кеше карап. Без 5нче Б классы Актанышның архивына килдек. Без монда күп яшәгән, хәзердә яшәүче кешеләрнең документларын карадык. Укый торган залларына кирип карадык. Төрле шәҗәрәләрне күрдек. Айгөл апа безгә бөтен әйберне аңлатты. Нәрсәләр бу архивта бар? Нинди кешеләр Актанышка килгәннәре бар икәнен бөтен әйберне ул безгә сөйләп бирде. Документлар менә мондый гына чемоданнарда, пожароустойчивый бүлмәләрдә саклана. Бу документлар 100 елда артыграк та торуга монда. Biz 2020-2021 уку елына үзебезгә шундый максатлар куйдык. Патриотик тәрбия нигезендә укучыларыбызны районыбыз тарихы, республика тарихы белән ныграк таныштырырга. Шул сәбәп белән инде без беренче чиратта Энәк авылында урнашкан Шәриф Шәймиев исемендәге музейга сәяхәт кылдык. Һәм инде менә бүген районыбыз архивында без беренче экскурсияда эксперименталь рәвештә дип әйтик, беренче сыйныф безнең 5нче сыйныф укучылары белән килдек. Аларга бик тә ошады, бик кызыклы мәгълүмат бирделәр. Әлбәттә, дәрестә алынган мәгълүмат, мәктәп биналарында алынган мәгълүмат ул бер төрле кабул ителә. Ә инде шундый экскурсияларда алар гомумән укучыларга башкачарак яңгырый. Безнең укучыларыбыз мондый экскурсияларны бик яраталар, аларга бик ошый. Һәм инде без әлеге музей җитәкчелегенә, архив җитәкчелегенә бик зур рәхмәтебезне әйтергә телибез, безгә шундый мөмкинлек биргән өчен. Бүгеннән башлап инде безнең архив бүлегендә
Менә бу гимназия балалары белән яңа цикл башланды. Балаларыбызны үзебезнең архивта класс сәгатьләрендә көтеп калабыз. Актанышның 310 еллыгына багышлап, районыбызның 90 еллыгына багышлап экспозициялар әзерләдек, мәгълүматлар әзерләдек. Балаларны бүгеннән башлап инде без үзебезнең архивта кабул итәбез һәм график нигезендә мәктәпләр белән бу юнәлештә эшләп бетеребез дип уйлыйм. Шулай ук безнең бик матур, әйбәт, сөенечле хәбәр бар инде. Актаныш архивы без Казанда Госкомитет оештырган грантларда катнаштык һәм 2 грантка ия булдык. Бүген генә билгеле булды әле. Берсе инде безнең мин катнаштым беткән авыллар буенча грантта Нижнекамский водохранилищеның кергән по хозяйственной книгалар тапшырылган бит инде бездә. Ул безнең генеалогический источникның берсе булып тора. Шул исемле грант белән без катнаштык һәм җиңдек. Актаныш районының архивына инде олы планетарный сканер кайтачак. Икенче номинациядә без җиңү яуладык инде. Ул выставочное оборудование. Аңа хәтле инде без 2 грантка ия булган идек 17 елда. Аның буенча бик күп зур эш алып барыла безнең Акфин киностудиясе белән. Шуның дәвамы булып, безнең Актанышка инде выставочное оборудование кайтырга тиеш һәм инде без аны кулланып, балалар белән киләчәктә дә дәвам итәргә тиеш булабыз үзебезнең эшләрне. Шулай ук инде үзем инде мин лучший архивист конкурсында катнашам. Икенче этабын үттек инде менә, Алла берсә финалга үтәрбез дип өметләнәбез.